Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Эфирда Имам Насыр тапшыруы. Сездән килгән сорауларга шушы студияда үзебезнең кунакхана сәхифәсенә килгән хәзрәтләребез белән җаваплар таба торган тапшыру. Инде бүген безнең шушы мөлаим студияда тагын да мөлаимрак хәзрәтебез утыра, Абдурахим Утазимани мәчетенең имам хатибы. Машалла. Ире хәзрәт Зиһаншин, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ире хәзрәт, инде сезне шушы студияда бигрәк тә менә шушы программада күрүебезгә бик шатбыз, чөнки чыннан да инде халкыбыздан бик күп сораулар килә һәм чыннан да кызыксыну динебезгә бик көчле. Шуңа күрә иншалла сезнең рөхсәт белән без башлап җибәребез. Инде башлар алдыннан исегезгә төшереп үтәбез безнең адресыбызны. Сез үзегезнең почтагыз аша безнең почтага юллый аласыз электрон хатлар. Ул uznaim@huzur.ru дигән адрес. Һәм әлбәттә инде, әгәр дә андый мөмкинлек юк икән, гади хатлар Лобачевский урамы 6-нчы йорт без көтеп калабыз. Хәзрәт, шулай итеп башлап җибәрәбез. Беренче сорау. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламны төштә күрергә кемнәр генә лаеклы була? Аллаһ илчеләрен төштә күрер өчен берәр дога укырга кирәкме? Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөхтәрәм дин кардәшләрем. Әлбәттә, Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хәзрәтләрен һәр кеше күрә алмый. Инде Пәйгамбәрбезне күрүгә лаек була бары тик шул кеше, кемдә кем үзе менә динебезгә бирелгән, тақвалы. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Инна акрамакум индаллаһи атқакум." Аллаһ Тәгалә алдында иң күркәмлегез тақвалы булганыгыз дип әйтә. Тақвалы булган кешеләр Аллаһ Тәгаләгә тагын да якынлаучы, күп намаз укучылар, ураза тотучылар, изге гамәл кылучылар рәтендә булган кешеләргә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламның дидарын күрергә Аллаһ Тәгалә кайвакыт инде күрсәтә. Безнең инде менә Татарстанда да менә күп абыстайлар әйтик шундый сорауны сорыйлар, ничек Пәйгамбәрбезне күреп булыр икән дип. Әлбәттә, ул һәр кешегә күренми. Бары тик менә шул лаек булган кеше, инде үзенә дингә бирелгән, Аллаһ Тәгаләдән курккан, күп изге гамәлләр кылучы, менә шул кешеләргә Аллаһ Тәгалә иншалла насыйп итә, менә бу Пәйгамбәрбез алейһиссаламны күрергә. Гомумән үзегезнең шушы Татарстанда булсын, танышларыгыз юкмы күргән? Һәм алар менә ничек күрдек дип әйтәләр? Әлбәттә, Пәйгамбәрбезне күрдем дип әйтүче Татарстанда шундый кешеләрне ишеткәнем юк, әмма ләкин чит илләрдә, мәсәлән, Сауд Арабистанда умрада булганда, хаҗ сәфәрендә булганда, шунда менә Пәйгамбәрбезне күрдем дип әйтүчеләр булган ишеттем. Һәм әлбәттә, әгәр дә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам төшкә керә икән, ул бары тик шул Пәйгамбәр генә кергән була. Пәйгамбәрнең тышында әйтик башка бер кеше дә керә алмый. Шайтан да керә алмый. Ул бары тик әгәр дә кеше чын мәгънәдә лаеклы икән, аны инде Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам ул кешегә тышына керә ала. Менә сез ишеттем дип әйттегез. Менә монда язылган, берәр төрле дуга укып буламы дип. Чыннан да безнең сөннәтебездә берәр төрле дуга бармы? Теге билгеле бер дуга, бәлкем әйтсәк, теге билгеле бер дуга әгәр дә кеше укыса, менә шун барлыкта Пәйгамбәрбезне күрер дигән андый гыйбарә юк, әмма ләкин кеше үзе менә үзенең рухи салаты буенча, рухи яктан әгәр дә Аллаһ Тәгаләгә тагын да якынайым дип гыйбадәтендә тагын да күбрәк гыйбадәтен кылса, әйтик, намазын укыса, изге гамәлләрен кылса, уразасын тотса, әйтик, хаҗ сәфәрен кылса, менә Аллаһ Тәгаләгә иң мөһим булган әйбер якынаю, бер адым ясау. Аллаһ Тәгалә дә иншалла ушул мурад максатларына ирештерер. Һәм әлбәттә, Пәйгамбәрбезне бәлкем күрер өчен бит Аллаһ Тәгалә әйтә, дуга кабул була торган вакытлар бар дип әйтә. Дуга кабул була торган вакытлар кайчан? Менә без ураза тоткан вакытта, әйтик, ифтар кылганда авыз ачабыз, һәм шул вакытта кылган дуганы Аллаһ Тәгалә һич бер вакытны кире кайтармый. Бу бер. Икенчесе, әйтик, бәйрәм вакытында
җәмәгать белән кылган дуаны Аллаһ Тәгалә кире какмый, тагын кашан какмый шул дуаны әйтик атна кич менә пәнҗешәмбе җума кичендә Пәйгамбәрбез әйтә шундый сәгать бар, әгәр дә бер бәндә ул вакытта дуа кылса, ки мин я Раббым Пәйгамбәремне төшемдә күрергә телим дип, әгәр дә шулай омтылып, әгәр дә бер бәндә чын ихластан дуасын кылса, Аллаһ Тәгалә иншалла, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире иншалла Аллаһ Тәгалә күрсәтер. Сүннәт буенча без калган пәйгамбәрләрне төштә күрергә дип дуа кыла алабызмы? Мәсәлән, Адам алейхиссаламны. Кешенең ихтияры, ул тели, бирүче Аллаһ Тәгалә. Ягъни син сорый аласың, я Раббым, миңа насыйп ит дип әйтә аласың. Удгуни астаҗиб лакум дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Миңа дуа кылыгыз, сезнең дуагызга җавап бирермен дип әйтә. Ягъни нишин булмасын? Башка пәйгамбәрләрендә әйтик, Аллаһ Субхану Тәгалә бу дөньяга җибәрүче, әйтик, 124 мең пәйгамбәрне бу дөньяга җибәргән. Я Раббым, мин фәлән пәйгамбәрнең холкы белән яшисем килә дип, мәсәлән, яисә шундый юмарт буласым килә дип, яисә шундый изге гамәлләр кыласым килә, шундый пәйгамбәрнең дидарын күрәсем килә дип, әгәр дә кеше дуа кылса, әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире иншалла язса, Аллаһ Тәгалә насыйп итә. Әмин, шулай булсын да, инде минемчә безнең тамашачыбызның шушы соравына җавап кайтара алды бугай. Ничек кенә булмасын, үз телебездә шулай сез әйтмешли, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям күрәсем килә дип дуа кылсак, иншалла мурадыбызга ирешербез. Аллаһ Тәгалә үзе теләсә. Без инде сездән килгән кадерле тамашачыларыбыз икенче сорауга күчәбез. Хәзрәт, сезнең рөхсәт белән, кайбер дин кардәшләребез намаз укыганда кыямда кулларын киндек янында тотмый. Бары тик туры итеп төшереп укыйлар. Кулларны киндек түрендә җыюның нинди хөкеме бар динебездә дилгән? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ханафи мазхабы буенча без намаз укыганда Аллаһу акбар дип әйтәбез. Уң кулны сул кулның өстенә куябыз. Менә шулай итеп. Инде ирләрдә менә кулларыбызны киндекнең өстендә куябыз. Хатын-кызларга килгәндә алар инде менә шулай итеп уң кулны сул кул өстенә, менә шулай күкрәге өстенә куялар. Без инде менә Ханафи мазхабы буенча сөннәт менә шулай итеп кулыбызны куярга. Мәсәлән, шулай ук сорауның икенче өлеше бар иде. Кайбер кешеләрне, мәсәлән, туры иттереп төшереп укканны күргән бар дип. Бу мәсьәләдә ничек? Туры кулларны теге Аллаһу акбар дип әйтәләр, һәм кулларны туры итеп әйтик куялар, аска таба төшерәләр кулларны. Ул кешеләр шигыләр, чөнки аларның менә юлларында, аларның барган юлларында әйтик аларның дини мәзһәб дип әйтик инде. Мәзһәб, аларның дини мәзһәбләре башка төрле, шуңа күрә инде алар намазын да башка төрле укыйлар. Безнең Ханафи мәзһәбенә карата инде аларның үзенчәлекләре бар. Инде шуны да без еш күрәбез. Ул теге без глобаль дөньяда яшәгән өчен арабызда теге намаз укыган вакытта, хәтта мәсәлән Кул-Шариф мәчетенә барып та намаз укыганда арабызда шии мәзһәбеннән булган кешеләрне дә күрә алабыз кай вакыт. Алар да теге кулларын инде аска төшереп шулай итеп намаз укыйлар. Аннан кыямга шулай итеп баралар. Ләкин шул айырма буларак алар кулларын сузып укыйлар. Шулай ук кайбер кешеләрне күргән бар, иракларында менә үскәрәк кулларын, киндектән өстәрәк тотканнарын. Булар Абу Ханифа мәзһәбеннән чит булган мәзһәб бүтә мәзһәбтә. Менә безнең инде билгеле бер юлыбыз бар. Аны универсаль юлыбыз дип әйтим. Имам Азам Абу Ханифа хәзрәтләренең менә шул безгә күрсәткән юл, пәйгамбәрбездән алып безгә күрсәткән юл, һәм шул юлдан инде без барып, ул пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам күпчелек вакытта ничек намаз укыган, ничек кулларын куйган, әйтик, ничек сәҗдәгә барган, аннан соң намазны башлаганда ничек теге кулларын күтәргән, барысын да менә безгә Имам Азам Абу Ханифа хәзрәтләре үзенең менә
Бухаридан, Муслимнан алган хадисләргә карата безгә шул хөкемнәрне чыгарып аңлаткан һәм инде без шуның юлын алып барабыз, шул юлдан барабыз. Менә сез әйттегез, шул намаз уку тәртибе турында дип, монда инде бер сорау шундый барлыкка килде, чөнки бер дустыбыз сораган иде, аның аяклары урта һәм Абу Ханифа буенча бит инде без башта тезләр белән төшәбез сәҗдәгә, аннан соң гына кулларны куябыз. Аның менә тезләре урта иде. Һәм ул шуңа күрә тапмады кеше сораган, менә мин сездән сорыйм инде, ул безне караса күрер җавапны. Менә ул кешегә башта кулын куеп, аннан соң тезен куярга ярым, чөнки тезгә төшкәндә авырта ди. Әгәр дә кешенең бер гызырлыгы бар икән, мәсәлән, без сәҗдәгә барганда, шул Хәнәфи мазһабы буенча башта тезләребезне сәҗдәгә куябыз, аннан соң кулларыбызны, аннан соң борын маңгаебызны шулай итеп без сәҗдәгә барабыз. Әгәр дә бер кешенең бер гызырлыгы бар икән, аягы авырта яисә теге утыра алмый, ул вакытта анарга башта шул сәҗдәгә барганда башта кулларын куеп, аннан соң шул тезләрен куеп, шулай итеп сәҗдәгә барырга рөхсәт ителә. Аның берендә ни максуд юк. Иң әһәмиятлесе сәҗдәгә барганда менә 7 орган сәҗдә кылырга тиеш. Аяклар, тезләр, 2 кул һәм баш белән шул борын. Бу әгәр дә шул шартлар китерелмәсә, ул вакытта әйтик намаз булудан кача, ягъни намаз бозылган була. Әгәр дә 7 орган, әгәр дә сәҗдә кылмаса сәҗдә вакытында. Безнең бит инде сәҗдә без фарыз булып тора, шуңа күрә әгәр дә фарыз дөрес кылмаган икән, бу инде ваҗиб кенә түгел, ягъни саху сәҗдәсе белән генә монда инде кытылып булмый. Без инде яңадан укырга тиешле. Яңадан укырга тиешле. Шулай ук инде безнең 3нче сораубыз: үләндә, кумда, җир өстендә бер нинди чүпрәксез намаз укыра ярыймы? Мәсәлән, намазлыксыз гына. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, Пәйгамбәрбез әйтә, алейһиссалату вассалам, бу җир йөзе ул бер зур мәчет кебек дип әйтә. Ягъни моннан нәрсә аңлыйбыз? Мусламанларга бар тик менә мәчеттә генә яисә өйдә генә намаз укуу гына теге рөхсәт ителә дигән сүзне аңлау бәлкем ялгыш булыр. Кеше әгәр дә әйтик сәфәргә китсә, юлда барса һәм намаз вакыты керсә, намаз вакыты керде, сәҗдә кылырлык урын бар тик үлән генә булса. Әлбәттә, әгәр дә без аны карарга тиешле, әгәр дә анда нәҗис булмаса, бер теге пычраклык не булмаса, ул вакытта шул үлән өстендә намаз укый алабыз, рөхсәт ителә Хәнәфи мазһабы буенча. Әмма әгәр дә теге нәҗисләр булса, теге пычраклык булса, ул вакытта инде сәҗдә беләбез, сәҗдә кылына торган урын ул чиста булырга тиешле. Һәм шулай итеп, менә шул сәҗдәне кылган вакытта да чиста урынга кылып, без менә үзебезнең намазыбызны шулай итеп тамамлый алабыз. Бу бик мөһим. Бу мөһим. Инде менә шулай ук тагын бер хадис турында фикерләр яңгырап үткән инде калган тапшыруларда, монда шулай бер хадискә карата сорау бар тамашачыларыбыздан. Җәннәт сезнең әниләрегезнең аяклары астында дип әйтелә хадистә, тик бу зәгыйфь хадис икән. Мондый хадисләргә ничек карарга, аларны кулланырга буламы диелгән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, җәннәт безнең әниләребезнең аяклары астында. Ул дөрестән дә шулай. Ягъни әгәр дә ул хадис зәгыйфь тә булса, ул янә дә хадис. Шуңа күрә без анарга карата гамәл кылсак ялгыш булмас. Чөнки дөрестән дә без балалар, әгәр дә безнең әниләребез булса, хәтта без 50 яшьтә булсак та, 60 яшьтә булсак та, әгәр дә безнең әнибез исән булса, димәк ки безнең әле җәннәткә керерлек бер ачкычыбыз бар. Димәк әле безнең шансыбыз, форсатыбыз бар. Шуңа күрә әнибезне әгәр дә кешенең әнисе бар икән, ул инде мин кай вакыт мәчеттә дә сорыйм, кемнең әнисе бар дип, кемдер әйтә, хәзрәт минем әним бар, кемдер әйтә, минем әтием бар, кемдер әйтә, минем беркем дә юк. Әйтәм, әгәр дә әнигез булса, барыгыз әнигезнең аягы өчен үбегез. Менә аягы өчен үбү дигән сүз теге, әним, мин килдем синең аягыңны үбергә дип, андый мәгънәдә түгел, мәҗази мәгънәдә, ягъни әниң янда бул, әнingне тыңла, әнingнең әмерен үтәргә тырыш.
әнеңә ярдәм кыл, ярдәм кулын сус. Менә шундай әйберләрне без инде бу хадис белән шулай итеп аңларга тиешле булабыз. Инде әлбәттә менә шул хадискә карата әгәр дә әниебез бездән разый булса, демәк ки безнең бәхетебез бар. Әгәр дә әтиебез, әниебез бу дөньяга күзләрен йомганда, әгәр дә без балалардан разый булмасалар, без нинди бай булсак булыйк, без бәхетле була алмыйбыз. Ни өчен? Чөнки әниебезнең, әтиебезнең безгә бер теге догасы булмады, яисә безгә рәнҗеп калдылар, яисә без аларны бәлкем рәнҗеткән булганбыздыр. Шуңа күрә менә бу әйберләрне без истә тотып, шул сез сөйләгән гыйбарәгә карата, инде хадискә карата без әниебезне хөрмәтләп, аны әйтик тиешле дәрәҗәдә анарга игътибар күрсәтергә тиешле булабыз. Монда әлбәттә инде менә хәзер зәгыйфь хадисләр дигәндә терминга кирип китәбез бит инде бер караганда артык шуны тирәнгә кирмичә генә инде безнең тамашачыларыбыз әгәр дә зәгыйфь икән дигән сүзләрне кулланалар икән, димәк алар хадистә бераз гына аңлыйлар. Гомумән без зәгыйфь хадисләрне нинди өлкәләрдә кулланалабыз? Мәсәлән, фикъ бар, гакыйда бар, әдәп әхлак бар дип әйтгәндә, без зәгыйфь хадисләрне гомумән куллана алабыз. Куллана алабыз. Хәтта менә бу әдәп әхлак мәсьәләсендә дә куллана алабыз. Чөнки ул бит безне туры юлга өндәүче, ягъни җаһиллектән, начарлыктан, наданлыктан туры юлга алып баручы бер ялкын булып тора, бер әйтик безгә бер үтәргеч булып тора. Шуңа күрә инде без менә ул хадисләрне дә кулланып, алар белән гамәл кылыбызга рөхсәт бар. Теге гынахы булмый, әгәр дә теге заиф булса да, әгәр дә ул динебезгә карата берниндер тискәре бер әйтик фикер ташымый икән, без аны куллансак, аның берендә гынахы булмый. Киресенчә бәлкем аның савабы да булыр. Бу инде мәсәлән шул әдәп әхлак өлкәсендә дип әйтгәндә, чөнки мәсәлән да шул фикъ булса, акыйда булса, анда инде карыйлардыр бүтән төрлерәк хадисләргә. Ничек кенә булмасын, иншалла әниләребез, иң кадерле кешеләребез, әтиләребез, әниләребез, шуңа күрә хәтта ки менә Аллаһ Тәгалә үзе дә әйтә бит, әгәр дә Аллаһ Тәгаләгә ширк китермәгез һәм әти-әнигезгә итәгатьле булыгыз. Әти һәм дә шуны әйтәсем килә, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы әти-әнинең канаатында. Әгәр дә әтибез, әнибез бездән канаат булса, разый булсалар, Аллаһ Тәгалә дә бездән разый булачак. Әгәр дә әтибез, әнибез безгә рәнҗеп калсалар, Аллаһ сакласын, без дә Аллаһ Тәгаләнең газабына дучар калабыз. Хәтта шундый бер гыйбарә бар, риваят бар. Бер гаскәри кеше булган элекке вакытларда, борынгы вакытларда һәм сугышка чыкканда кылыч белән генә чыга торган булган. Һәм кылыч белән чыгып, иенә кире кайтып, шулай исән-имин итеп, җәрәхәтләнмичә, исән-имин итеп кайта торган булган. Һәм бер вакытны ул кеше кылыч белән бергә калкан да ала башлаган. Калкан, шит ала башлаган. Һәм шул гаскәридән сораганнар: "Я фәлән ул фәлән, син бит менә элек кылыч белән генә чыгадырың гаскәр теге сугышка, һәм шунда көрәшеп, кире исән кайтадырың. Хәзер инде син кылыч белән бергә инде калкан да ала башладың, аның мәгънәсе ни? Аның теге сыры нәрсәдә?" дип сораганнар. Әйтә, шундый бер хикмәтле сүз әйткән. Әйтә, мин кылыч белән сугышка чыккан вакытта минем артымнан минем әнием җылый-җылый миңа дуа кылып мине озатадыр дип әйтә. Һәм шул әниемнең дуасы белән мин сугышка чыгып, шунда җиңүче итеп җиңеп кире кайтадырым әниемнең дуасы белән. Хәзер минем әнием юк, һәм миңа дуа кылучы да кеше юк. Шуңа күрә мин үз-үземне сакларга тиешлем дип әйтә, һәм шуңа күрә мин калканды ала башладым дип әйтә. Менә бу хикәядән дә без нәрсә аңлыйбыз? Әниебезнең дуасы безнең өчен бик мөһим, без балаларга бик мөһим булган дуа, чөнки Аллаһ Тәгалә алдында әни кешенең дуасы,
әти кешенең дуасы балаларына карата булган булса, һичбер вакытта Аллаһ Тәгаләне кире кайтармый. Аллаһ Тәгалә ул дуаны кабул итә. Шуңа күрә менә әткәйнең, әнкәйнең дуасы, хәтта аны мөнәҗәтләрдә, җырларда, безнең милли җырларыбызда да аны әткәйнең дуалары дип, әнкәйнең дуалары дип әйтәләр. Ул дөрестән дә бик мөһим. Әтибезнең, әнибезнең дуасын алу без балаларга бу дөньяда безнең бәхтебез, мәңге булган ахиратның саадәтенә лаек булуына бер форсат булып кала. Барыбызга да шундый бәхет насыйп булса иде. Амин. Амин. Инде кадерле тамашачыларыбыз, исләргә төшереп үтәбез. Сез имамнан сорык тапшыруын карыйсыз. Экранда булган адреска uznaim.o.imam@huzur.ru дигән адреска үзегезнең электрон хатларыгызны җибәрә аласыз, юллый аласыз. Без аларга шушында хәзрәтләребез белән җавап табарга тырышачакбыз. Инде сездән килгән алдагы сорауга күчәбез. Тамашачыбыз булай дип яза. Намазны укырга теләмәгән чакларда нәрсә эшләргә? Бу шайтаннанмы, әллә инде нәфесебездәнме дигән? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһ субхана тааля безләрне бу дөньяга ике максат өчен җибәрә. Астагыз белә, "Ва ма халактал джинна вал инса илля лиябудун." Мин бу дөньяга кешеләрне һәм җиннәрне яраттым дип әйтә Аллаһ Тәгалә ике максат өчен. Беренчесе мине тануыгыз өчен һәм икенчесе миңа гыйбадат кылуыгыз өчен. Кем булсак булыйк, кайсы төстә булсак булыйк, нинди рәвештә яшәсәк яшик, без бу дөньяга Аллаһ Тәгалә тарафыннан җибәрелгән һәм ике сорауга без җавап бирергә тиешлебез. Мин бу дөньяга килеп, мине бу дөньяга китерүче Раббымны таныдыммы дигән сорау. Һәм икенчесе, мин Раббыма гыйбадатымны үтәдемме, намазымны кылдыммы дип, менә шул икенче әйберне без, икенче сорауны без сорарга тиешле. Һәм бу кеше әгәр дә намаз укымый икән, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә анардан кыямәт көндә ул сорауны сораячак. Чөнки без беләбез, кыямәт көнендә иң беренче без менә кабрыбыздан торгызылган вакытта иң беренче безгә соралачак сорау: синең намазың бар идеме? Синең гыйбадатың бар идеме? Әгәр дә кеше бу дөньяда яшәгәндә аның гыйбадаты булган булса, әгәр дә ул Аллаһ Тәгаләне танып, беренчесе, икенчесе анарга, Раббыбызга, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадатын үтәсә, намазын укыса, аның бу дөньяның да бәхете, шатлыгы, бәрәкәте була, мәңге булган ахиратның да саадәтенә ирешергә Аллаһ Тәгалә анарга форсат бирә. Шуңа күрә, әгәр дә кеше намаз укымый икән, әлбәттә ул гөнаһлы була. Ул гөнаһлы була, менә Аллаһ Тәгаләне танымыйча, анарга гыйбадат кылмыйча яшәп, шулай гөнаһка баткан була. Нишләргә кирәк? Андый кешене вәгызләргә кирәк, җәмәгать. Чөнки ад-дину насиха, дин ул насихат. Динне аңлатырга кирәк, пәйгамбәрбезне аңлатырга кирәк, Аллаһ Тәгаләне аңлатырга кирәк, ахиратны аңлатырга кирәк. Яшьләргә аңлатканда аларга күбрәк җәһәннәм турында сөйләргә кирәк. Чөнки җәһәннәм бар, гөнаһ эшләмәгез, зина кылмагыз, теге аракы эчмәгез, наркотик кадамагыз. Чөнки барыгыз да белегез, менә шул ахират бар, җәннәт бар, җәһәннәм бар, анарга әзерлегегезне башлагыз дип әйтә. Шундый бер пәйгамбәрбез әйтә инде, бер хадисендә әйтә: "Хайру шабабикум ман ташаббаха бикухуликум ва шарру кухуликум ман ташаббаха бишабабикум." Сезнең ди яшьләрегезнең иң бәхетле яшьләрегез шул яшьләрегез дип әйтә. Кемдә кем үзе яшь булуына карамастан, картлыкны уйлаучы, алдагы тормышны уйлаучы иң бәхетле яшьләрегез шулар дип әйтә. Пәйгамбәрбез әйтә, алейһиссалату вассалам. Ә сезнең иң бәдбахт, иң надан, иң бәхетсез картларыгыз, шул картларыгыз дип әйтә. Ман ташаббаха бишабабикум. Яшьләргә охшап яшәүче, ягъни ахиратны уйлау урынына үзенең яшьлегендә ничек гөнаһлар эшләгән, ничек ул теге нашарлыклар кылган, ничек гөнаһлар эшләгән, ва шул әйберләрне уйлап яшәүче картларыгыз иң бәдбахт, иң надан дип әйтә. Шуңа күрә
менә безгә дә яшь булган хәлдә гыйбадәтләребезне үтәү тагын да күркәмлерәк, савабы күбрәк. Әлбәттә, әгәр дә кеше гөнаһ эшли икән, аның гөнаһы да шундый рәвештә күп бирелә, Алла сакласын, языла. Шуңа күрә, әгәр дә кеше намаз укырга башлап та, әгәр дә намазын ташлаган булса, әлбәттә, демәк ки, аның бераз иманы зәгыйфләнгән. Аны, демәк ки, вәгазьләргә, насихәтләргә кирәк, гыйбрәтләндерергә кирәк, шулай итеп, менә динебезне аңлатырга кирәк була. Мәсәлән, кеше 5 вакыт намаз укый, әмма мәсәлән, монда әйтелгәнчә, ничектер мәсәлән, вакыт җитә, ул теләмәде мәсәлән. Ничектер соңра укырмын әле менә. Ул калдырмый берсендә, ләкин менә шулай. Һәм әйткән, бу менә нәфестәнме әллә шайтаннанмы? Шайтаннан була аламы дип әйтик без әйдәгез, чөнки нәфестән инде була ала, шайтаннан була ала. Шайтан кытырта, барма дип әйтә, барма. Кеше ниләрне азанны ишетә, хайя аля салати, хайя аля салам, хайя аля фалах, хайя аля фалах дип әйтә. Килгез Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, килгез ашыгыз Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, бәрәкәтенә дип әйткән вакытта, ярар инде барма инде намазга, ярар, бераз соңрак укырсың, әле вакыт бар, нитерсең дип. Анарсың ул әкрен кешене диннән җайдыра башлый. Шуңа күрә, менә шул шайтанның мәкерлегеннән котылыр өчен аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим дип еш нитәргә кирәк, еш кабатларга кирәк. Аллаһ Тәгаләне тагын да күбрәк зикр кылырга кирәк. Хасбуналлаһу ва ни'мал вакил. Ла илаха илля анта субханака инни кунту миназ залимин. Пәйгамбәрләрнең дуаларын укырга кирәк. Ки ул вакытта иншаллах шайтан да безгә өлешмәс һәм без үзебезнең гамәлләребезне шулай итеп алга таба алып барырбыз һәм Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешербез дип шулай өметләнеп калабыз. Күп кенә кешеләрдән ишеткән бар, иртәнге намазга торырга авыр дип. Моның берәр төрле шундый бармы? Торыр өчен берәр төрле лайфхак дип әйтик. Әйе. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, кай вакыт бик еш шундый сораулар ишетәбез. Хәзрәт, мин иртәнге намазга торыр өчен нишләргә тиешмен дип әйтә. Беренче, әлбәттә, без ястү намазы укыганнан соң ниятләнергә тиеш. Я Раббым, менә ястү намазын укыдык, кылдык. Я Раббым, исән минтеп иртәнге намазга да торырга насыйп ит дип. Бу бер. Икенчесе, әлбәттә, ятыр алдыннан ашарга киңәш ителми. Ягъни ашказаныбызны тутырга киңәш ителми. Чөнки әгәр дә кеше ашказан ятыр алдыннан ашый икән, ул вакытта анарга бик кыен була иртәнге намазга торырга. Бу икенчесе. Өченчесе, кеше ятыр алдыннан тәһарәт алып, Пәйгамбәребезнең сөннәте буларак, әгәр дә тәһарәт алып ятыр алдыннан Әл-Хам сүрәсе, Кул хуалла сүрәсе, Кул аузу бирабби фалак, Кул аузу бирабби нас сүрәләрен укып, Аятул Курсин укып, үзенә шулай кулларына тиге өшкереп, шулай үзенә сыпырып алса һәм уң якка борылып ятса, ул вакытта менә Аллаһ Тәгалә иншалла рәхмәте белән иртәнге намазга уяначак. Һәм тагын бер инде лайфхак дип әйтим инде. Ул да булса, сәгать булса, телефоныбыз һәрберебездә да телефоннар бар. Әйтик, телефонга билгеле вакытны әгәр дә без куйсак, әлбәттә телефонга карап без уяначакбыз. Һәм Кәүсәр сүрәсен укыгыз дип әйтә. Инна атайнакал кәүсәр фасалли лираббика ванхар инна шанияка хуал абтар. 3 мәртәбә укысагыз, ятар алдыннан иншалла иртәнге намазга да торырсыз дип безгә шундый гыйбарәләр әйтелгән. Һәм инде әлбәттә кеше менә ниятләнергә тиеш. Шундый бераз хәүф белән, я Раббым, менә иртәнге намаз бар, иртәнге намазга да торырга насыйп ит дип, шундый ничектер хәүфләнеп нитәргә тиешле, көтәргә тиешле. Я Раббым, менә синең азанын ишетелгән вакытта синең азаныңа килергә, синең рәхмәтеңә кавышырга насыйп ит дип, шулай итеп кеше үзенең эчендә нияте булырга тиешле. Ул вакытта Аллаһ Тәгалә иншалла анарга, андый кешегә иртәнге намазга да торырга насыйп итәр. Менә бик яхшы фильм бар ди, һәм кеше рекламасын көтә намаз укып алырга.
ул да булса инде алдагы сорауда шайтан ниеннән килә. Ярар инде син намаз укы менә монда. Нәфестән була аламы дисең? Нәфестән дә шайтаннан да кара әле син теге бер яктан колагың ишетсен или матч бара, теге хоккей уйныйлар, футбол уйныйлар, яисә яхшы бер фильм бара, син намазны укырга кирәк. Намазны укганда мин теге шул фильмның эчтәлеген дә unutmaска тиеш һәм намаз укырга тиеш. Алай булмый. Алай булмый җәмәгать. Чөнки намаз укганда без үзебезне менә Аллаһу әкбәр дип әйтеп, кулларыбызны менә кендегесенә бәйләп куйган вакытта үзебезне бу галәмләрнең Раббысы булган Аллаһ Тәала алдында хис итәргә тиешле. Ихсан дәрәҗәсе. Әгәр дә без аны күрмибез икән, Аллаһ Тәала безне күрә. Менә шундый дәрәҗәдә без үзебезнең намазыбызга, бәлкем бу соңгы намаз була ала дип Пәйгамбәрбез әйтә алейһиссалату вассалам, менә һәрбер намазны укыганда Пәйгамбәрбез әйткән, бу соңгы намаз укыйм кебек дип, шулай итеп намазны укыгыз дип әйтә. Ярар инде мин әле теге вакыт бар, нитәм дип, шулай түгел, бәлкем менә бераз шитрикләп, теге бераз тетрәнеп, я Раббым, миңа менә шул намазымны исән-имин итеп үтәргә, синең алдыңда булган бурычны үтәргә насыйп ит дип, кеше гыйбадәтен үтәргә тиешле була. Мؤминун сурасы, бисмиллахир-рахманир-рахим, кад афлахал мؤминун аллазина хум фи салатихим хашиун. Менә шушы хашыклык дәрәҗәсен, намазны хашыклык дәрәҗәсендә укыр өчен нәрсәләр эшләр була? Кеше әлбәттә хушуклык дәрәҗәсендә намазын укыр өчен беренчедән Аллаһ Тәаләдән куркучы бер бәндә булырга тиеш. Ягъни чын ихлас белән бу намазны укырга омтылырга тиешле була. Теге кай вакыт шулай әбиләр бабайлардан инде ишетәбез, абыстайлардан мәчеткә киләләр, сорыйлар, менә мин намаз укыганда Аллаһу әкбәр дип әйтәм дә, һәм үземнең эчендә теге чайникны куйдыммы, сүндердемме, мунчаны яктыммы, якмадыммы дип, шундый теге фикерләр килә, кибеткә бардыммы, бармадыммы дип, теге ишекне бикләдемме, бикләмәдемме. Шайтан анарга менә шул вәсвәсә бирә. Менә вәсвәсә бирмәс өчен аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип без менә шул гыйбарәне истиазаны без еш әйтергә тиешле булабыз. Һәм инде Аллаһ Тәаләгә тагын да күбрәк инде үзебезнең гыйбадәтләребездә самими, ягъни чын күңелдән гыйбадәткә бирелергә тиешле булабыз. Ул вакытта гына безгә берендә шайтан да, берендә теге бер низат та безгә кумашы ауламаячак. Шуңа күрә хәтта Хәзрәти Али радиллаһу анһуга, халифа, 4-нче халифа Хәзрәти Алигә бер ук ләкән, һәм ул ук ләкәш үзенең менә ниләрне, сахабаларына әйтә, якындагыларына әйтә, мин намазга баскан вакытта менә шул укны чыгарыгыз дип әйтә. Ягъни менә без гади халык аны ничектер аңларга бик шитрикле безнең өчен. Кешенең кулына ук күрә, ул укны чыгарыр өчен күпме җафаланырга кирәк. Хәзрәти Али радиллаһу ан Аллаһу әкбәр дип әйтә, намазга башлый һәм анардан менә шул укны чыгаралар. Менә нинди дәрәҗәдә намазга бирелгәнен менә безгә ул аңлата менә шул мәсьәлә белән. Шул гади мисал белән. Без инде үзебезнең шарабызда инна карамакум индаллаһи атқакум, Аллаһ Тәала алдында иң тақвалыгыз, күркәмлегез, Аллаһ Тәаладан иң күп курканыгыз дип әйтә. Һәм шуңа күрә менә шул гыйбарәгә лаек булыр өчен әлбәттә без Аллаһ Тәаләгә менә шул ялварга тиешле булабыз. Я Раббым, менә гыйбадәтләремдә Пәйгамбәрбез ничек гыйбадәтләрен үтәгән, Я Раббым, безгә дә шулай итеп Пәйгамбәрбез сыман, шулай итеп гыйбадәтләребезне үтәргә насыйп ит дип, без дә ялвара тиешле булабыз. Инде менә хәзер бераз гына шушы фикх мәсьәләсеннән булсын, намаз мәсьәләсеннән булсын читкәрәк китеп, бераз гына исемнәр турында сөйләшеп алыйк әле, чөнки менә тамашачыларыбыз арасында да төрле исемле кешеләр бардыр, аларга да кызыклы булыр. Булай дип язганнар: Мәрьям, Айша, Сальма, Мәликә яки Мөхәммәд Әмин сыман
икеле исемнәр исламда рөхсәт ителгәнме? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дөрестән дә исем мәсьәләсе бик мөһим. Урысча шундый бер гыйбара бар, как корабль называешь, он так и поплывет, дип. Победа или беда дип. Шуңа бу гыйбарадан чыгып, Пәйгамбәрбез әйтә алейһиссалату вассалам, үзегезнең балаларыгызга матур исемләр бирегез, чөнки кыямәт көндә мин аларны шул матур исемләр белән чакырачакмын дип әйтә. Бу сезнең биргән соравыгызга кайтканда, менә төрки халыкларда шундый бер гадәт бар. Мәсәлән, бала тугач, әйтик, кыз ягы балага Мөхәммәд исем кушасы килә, ир балага. Кияү ягы, ир ягының әти-әниләре, алар әйтәләр, Ясин исем, без балага Ясин исеме кушасыбыз килә дип әйтәләр. Һәм бу вакытта низах чыкмасын дип, имамга әйтәләр, Мөхәммәд Ясин исеме кушабыз дип. Ягъни һәр ике як менә шундый, ул инде гырф гадәт, шундый гырф гадәткә төрки халыкларда ул бик күп, мәсәлән, Төркия якларында ул бик еш бирелгән исемләр, мәсәлән, Мөхәммәд Ясин, Мөхәммәд Нур, теге Шейма Нур кебек шундый исемләр. Икеләтә исемне һәр ике якны канәгатьләндерерлек була, һәм инде Пәйгамбәрбезнең нинә каршы килмәслек рәвештә булса, әлбәттә бик күркәмле була. Һәм инде менә Пәйгамбәрбезнең инде менә шул әйтик сүзләрен без истә тотып, балабыз туганда бик мөһим, менә сөннәт буенча бала туганнан соң 7 көн эчендә балага матур мусульманча исем кушуыбыз без әти-әниләр өстендә ул зур олы вазифа булып тора. Чөнки Аллаһ Тәгалә менә шул бүләкне бирә, ул бүләккә без Аллаһ Тәгалә бүләк дигәндә ул бала, һәм ул бүләккә без иң күркәм булган, матур булган исемне бирергә тиешле булабыз. Әлбәттә, без шундый менә чорда яшибез, теге технология чорында, әйтик, балаларга төрле әтисе, әнисе, әйтик, мусульман булып та, татар милләтеннән булып та, әллә нинди төрле исемләр, әйтик, уйлыйлар, әмма ләкин ул сөннәткә туры килми, Пәйгамбәрбезгә туры килми. Чөнки теге без дә әйтәбез, без имамлар буларак, үзебезнең менә шул дәгъвәт ягыннан кай вакыт әти-әниләргә шул исемләр ягыннан да ярдәм итәбез. Мәсәлән, бик күп әйтик исемләр бар, һәм без ул исемләрне динебезгә карата булган, Пәйгамбәрбезнең сөннәтенә муафиq булган рәвештә кушырга тырышабыз. Әлбәттә, мусульман исемләрне, теге башка динләрдә яисә башка милләтләргә хас булган исемләр түгел дә, мусульманча исемләр. Чөнки бу бик мөһим, инде чөнки бу бала ул исем белән гомер буе яшәячәк, әле ул аннарсын әйтик дәүскәч үзенә бер хәләл җифте булса, аның хәләл җифте аннарсын аның балалары шул исем белән ул кешегә хитап кылачаклар, һәм инде без әти-әниләрнең менә шул вазифасы ул бик мөһим. Балага 7 көн эчендә Пәйгамбәрбез әйтә алейһиссалату вассалам, бала туганнан соң 7 көн эчендә балага матур мусульманча исем бирү без әти-әниләребезнең өстендә ул вазифа булып тора. Һәм 7нче көнне ул да сөннәт, 7нче көнне баланың чәчен алдыралар, һәм ул чәчне үлчиләр, ничә грамм, 1 грамм, 2 грамм, 3 грамм, аны тиң әйтәләр көмешкә, һәм менә шул 2-3 грамм көмеш ничә сум тора, шул хәтле садаканы мискиннәргә, мухтаҗларга, әти кеше яисә ул әни кеше, менә бу минем баланың беренче садакасы дип таратырга тиешле. Һәм инде 7нче көнне без корбан чалабыз. Ир бала туса 2 корбан, кыз бала туса 1 корбанны Аллаһ ризалыгы өчен, менә я Раббым, син безгә менә бала бирдең, насыйп иттең, сиңа шөкрана кылу йөзеннән менә корбан чалабыз, кабуллардан кыл, фәлән улы фәлән улым яисә фәлән кызы фәлән кызым исеменнән ошбу корбанны чалырга ниятләндем, бисмиллаһ акбар дип чалабыз. Аның исеме гакыйка корбаны була. Һәм инде шулай итеп без менә кунаклар чакыртып, теге аны зурлап, менә шундый бәйрәмне үткәрәбез, гакыйка бәйрәмен. Менә бу инде
балага хас булган инде шундый юлабыз, ул инде пәйгамбәрбездән килә. Пәйгамбәрбез алейһиссаламның менә ничек эшләгән, балалары туганда кешеләрне чакырткан, анда кунаклар җыйганнар һәм инде бу безнең өчен бер шатлык, сөенеч булып тора торган булган бер гадәт. Шунда инде шатлыклы алайса җавапта нотада дип әйтгәндә бүгенге чыгарылышны тәмамларбыз. Иншалла, әлбәттә, әле сораулар бик күп. Шуңа күрә без сезне бу студияга тагын чакырып калабыз, хәзрәт. Иншалла, бүген тыңлап килгән кебек әле тагын калган тапшыруларда күрешергә насыйп булсын. Чөнки сораулар бик күп. Инде без искә төшереп үтәбез. Менә сезнең экраннарда адресыбыз бар. uznaim.oimam@huzur.ru дип атала. Шуңа языгыз. Иншалла, хәзрәтләребез белән шушында җавап табырга тырышабыз, иншалла. Рахмат. Инде бүген монда килгәнегез өчен сезгә Аллаһтан сәламе булсын, рәхмәте булсын, бәрәкәте булсын. Саубуллашабыз сезнең белән, хәзрәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Рәхмәт, шөкранызга. Амин шабылсын. Инде кадерле тамашачыларыбыз, сезгә дә Аллаһ Тәгаләнең сәламен, рәхмәтен, бәрәкәтен җиткезеп калабыз. Безнең саубуллашыр вакытыбыз җитте. Исегезгә төшерәбез. Без сездән килгән сорауларга шушында җавап табарга тырышабыз. Бүгенгә саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.